Эфирден алқылар вақты студияда Алсу Нұриева исәмісіз. Бүгінгі шарылышның төп темалары. Шиста һәм мотор булсын. Қолабызда экологик икойлық қысаларында үмәлер девам ете. Ухар біздің мәктәпкә беләнгән кладбище дип эшләнә, һәм без нык күп җитешәкбез. Карыйшакбыз, мотор ясыйбыз. Милләтнең өмете. Әлмәттә йөкле хатын-кызлар көнен билгеләп үттеләр. Һәрбер авырлы хатын-кызлар турында онытмаска, аларга бер чыгыш була инде ул, яңа фикерләр була, яңа информация аларга җиткерәләр. Артист язмалары. Әлмәт Татар дәүләт драма театрында чираттагы премьера узды. Ул бит үзенә күрә ниндер җаваплылык, ниндер миссия, әгәр дә сиңа тарихи китаптан, кеше язган китаптан чын барлыкны сөйләргә кирәк, чын барлык булган. Әлмәттің предприятие һәм уйышма хезмәткәрләре тәртип һәм чисталык урнаштыру өчен үзләренә беркетелгән территорияләрендә өмәләрен дәвам итә. Мисал өчен кичә шәһәр автомобиль юллары идарәсе коллективы җыештыру өчен кирәк яраклар белән коралланып, урамнарны чистартуга кереште. Иртәннән үк 100дән артык хезмәткәр өмәгә чыгып Бигәш урамын һәм Габдулла Тукай проспектын тәртипкә китерде. Тротуарларны һәм юл кырыйларын чүп-чардан чистартты. Шулай ук кичә үсеш департаменты хезмәткәрләре Ленин урамы 32 адресы буенча урнашкан гараж территорияләрен җыештырды. Әлеге участоклар хуҗасыз, шуңа хезмәткәрләр әлеге урынны сайлый. Биредә кыш буена төзелеш чүп-чарлары, пластик шешәләр һәм агачлардан куелган ботаклар җыелган. Барлыгы 30дан артык капчык чүп-чар җыелып тиешле урынга озатылган. Бүген өмәгә свет сервис хезмәткәрләре чыкты. Алар шулай ук бөтен коллективы белән шәһәр территорияләрен җыештыру өстендә эшләде. Предприятие директоры Җәүдәт Сөләйманов сүзләренә караганда, уртак тырышлык нәтиҗәсендә 2 КАМАЗ чүп-чар җыелган. Бүген Тахиров исемендәге 1-нче лицей укучылары Тельман урамында урнашкан солдат зиратында чисталык һәм тәртип урнаштырдылар. Искәртеп үтәргә кирәк, әлбәттә 1-нче төзүчеләргә хөрмәт белән карыйлар. Ел саен әлеге каберлекләрне лицей укучылары, шулай ук якындагы йортларда яшәүчеләр тәрбияләп тора. Бүгенге территорияны җыелган чүп-чардан чистартуны безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Бирегә килүчеләрне шәһәрнең 1-нче төзүчеләренә мәңгелек хәтер дигән язулы монумент каршыла. Калабызда әлеге урынны солдат зираты дип атыйлар. Биредә 50нче еллар башында шәһәргә нигез салуда катнашкан һәм һәлак булган төзелеш батальоны солдатлары ята. Биредә барлыгы 16 кабер бар. Аның берсендә генә майор Красухин Борис Александрович дип язылган. Ул 1948 елның 23 мартында вафат булган. Калган каберләрдә билгесез солдатка дигән язу эленгән. Өмәдә катнашучылар былтыргы үләннәрне һәм яфракларны җыештырдылар, агачларның артык ботакларын кистеләр һәм күптән түгел утыртылган үсентеләрне агартылар. Каберләрне тәртипкә китереп, ташларын тигез итеп куйдылар һәм кирәкле урыннарны буяу буенча эшләр башкардылар. Бүген без класс белән чыктык җыештырга. Без бу эшне с удовольствием башкарабыз. Ойзат Хәсәнов былтыргы үләнне тырма белән җыя. Бу традиция файдагына китереп калмый, шәһәрнең 1-нче төзүчеләренә хөрмәтебезне күрсәтүен дә аңлата ди ул. Мин монда 1-нче тапкыр, без класс белән монда тагын 1-нче тапкыр киләчәкбез, чистартачакбыз. Бу бер генә тапкыр түгел, һәм ел саен бу һәр безнең мәктәпкә беләнгән кладбище дип эшләнә, һәм без нык күп җитешәкбез. Карыйшакбыз, мотор ясыйбыз. Өмә зиратны тәртипкә китерүгә һәм якташларыбыз турында истәлекне саклауга юнәлдерелгән иде. Сейчас решили восстановить те добрые традиции, которые у нас были. Бездә булган бу яхшы традицияләрне быел торгызырга уйладык. Без әти-бабаларыбыздан калган дөрестлек һәм ялган, яхшылык һәм яманлык турында күз аллауларны балаларыбызга да тапшырырга мөһим дип саныйбыз. Аллаһ бирсә, алар үз чиратында безнең оныкларыбызга да, оныкчыкларыбызга да өйрәтерләр. Неправде о том, что хорошо-плохо, мы могли передать и нашим детям. И дай Бог, они в свою очередь и дальше нашим внукам, правнукам передавать будут.
Солдат зиратын җыештыруга 10 сыйныф беренчеләрдән булып чыга. Чисталык һәм моторлык ясау эшенә берничә көн эчендә тагын 8 һәм башка 10 сыйныф укучылары да кушылачак. Бір 1945 елның 4 апрелі Бейік Ватан сугышы тарихында 1 һәм 2 Белоруссия фронты гаскәрләренең Көнчыгыш Померан һөҗүм операциясын уңышлы тәмамлауы белән кирип кала. Һөҗүм нәтиҗәсендә совет гаскәрләре немецларның Висла армия группасын тармар итә һәм Көнчыгыш Померанияны ала. Немецларның Гдынядан төньяктарак диңгезгә кысылган 20дән артык дивизиясе һәм 8 бригадасы тармар ителә. Совет гаскәрләре Кольберг, Гдыня, Данцинг шәһәрләрен кулга төшерә һәм Балтык диңгезе ярларына чыга. Поморье Польшага кайтарыла. Икенче Украина фронты гаскәрләре Дунай хәрби флотилиясе ярдәмендә Словакияның мөһим сәнәгать үзәге Братиславаны азат итә. Фронтның 46-нчы армиясе көньяк-көнчыгыштан Венага якынлашуга чыга. Икенче һәм 3-нче Украина фронты гаскәрләре Венгрияның бөтен территориясын гитлерчылардан чистартуны төгәлли. 3-нче Украина фронты гаскәрләре Венадан көньяктарак Баден шәһәрен азат итә. Бу көнне совет гаскәрләре 22 немец танкын, 15 самолетын юк итә. Бүйек җиңүгә 35 көн калып бара. Ознакайда 14 яшын тутырган егет һәм кызларга тантаналы рәвештә паспорт тапшыру гадәте яшәп килә. Аның чираттагысы шәһәрнең Тау яшьләр үзәгендә узды. Оештыручылар миграция хезмәте, Бердәм Россия партиясенең җирле бүлекчәсе, яшьләр үзәге һәм алдынгылар хәрәкәте. Теманы Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Тантаналы чарага яшүсмерләр белән бергә аларның әти-әниләре, әби-бабалары да килгән. Без менә ике кодагый бергә килдек шушындый шатлыклы бәйрәмгә. Улыбызга киләчәктә исәнлек, саулык, сәламәтлек телибез. Инде әти-әнисе тигез канат астында үзләре үстерергә насип булсын, безгә терәк булсын киләчәктә. Яңадан тагын шушы паспортларын алыштырырга насип булсын гомере булып. Катнашучыларга сәламләү сүзе белән район башлыгы урынбасары Роза Галиева мөрәҗәгать итте. Алда уңышлар теләде. Бу инде һәрбер кешенең тормышында иң мөһим көн. Паспортлы булу, бу бит инде кешенең туу документыннан соң икенче шундый важный мөһим документ. Һәрбер бала белән киләләр әниятиләр, әби-бабайлар, туганнары, аларның укытучылары. Бүген инде котлыйбыз барысын да шушы вакыйга белән киләчәктә дә уңышлы булсын, бәхетле булсыннар безнең балалар. Алар безнең киләчәгебез һәм әйтеп китәсем килә, безнең киләчәгебез аларның, балаларыбызның алтын булган кулларында. Балалар өчен дә, әти-әниләр өчен дә иң дулкынландыргыч мизгелләр, тантаналы шартларда мөһим документны тапшыру минутлары булгандыр. Паспортлы булу бездә горурлык хисләре уята, яңа мөмкинлекләр ача диләр яшьләр. Во-первых, это дает то, что ты сам можешь подписывать документы, можешь сам выбирать учреждения и, в принципе, дает много возможностей. Новые события в жизни, взрослею уже, 14 лет, паспорт получается. Алар һәрберсе илебезнең лаеклы гражданнары, чын патриотлары булып үсәрләр дип ышаныйк. Бүген шәһәр һәм район мәктәпләрендә укучы 15 укучы паспортлы булды. Илмира Шәрифуллина, Дилназ Хоснуллина, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты. Луч Әлмәт телекомпаниясы. 3 ел элек Россиядә яңа бәйрәм, йөкле хатын-кызлар көне барлыкка килде. Аны елына 2 тапкыры 7 апрельдә һәм 7 октябрьдә бәйрәм итәләр. Бәйрәм алдыннан Әлмәт балалар район хастаханәсе җитәкчелеге төрле белгечләр катнашында йөкле хатын-кызлар өчен файдалы лекция оештырды. Чарада Алса Әхмәтҗанова булып кайтты. 2025 елның кварталы нәтиҗәләре буенча Әлмәт муниципаль районында 418 бала дөньяга килгән. Бу узган ел белән чагыштырганда 27 балага күбрәк. Яңа туган сабыйлар арасында 206 малай һәм 212 кыз теркәлгән. Шуларның 5-се игезәкләр.
Очрашуга җыелган ханымнар агымдагы елда демографик саннарның үсешен тәэмин итәчәкләр. Аларны матур бизәлгән зал, артистлар, белгечләр каршы алды. Бүген алар төп кунаклар. Очрашу файдалы да булсын өчен балалар тудыру йорты җитәкчелеге аны лекция форматында оештырган. Спикерлар сөйләгән кыйммәтле мәгълүмат арасында концерт номерлары хатын-кызларның күңелен күтәрде. Иң элек барысына да җиңел йөклелек чоры теләп, баш табибның акушерлык гинекологик ярдәм буенча орынбасары Алексей Эстрин сәламләде. Главное вам, чтобы все было хорошо слушать врачей, слушать ваших акушерок. Не надо заниматься самодеятельностью, и тогда все будет хорошо. Хатын-кызның йөклелеге һәр гаилә тормышында үзенчәлекле этап. Йөклелек бала тудыру вакытында һәм бала туганнан соң беренче тапкыр ярдәм итәчәк белем алу мөһим, дип билгеләп үтте акушер-гинеколог Ләйсән Усманова. Чынлап та бу көн бик уңышлы үтәргә тиеш, үткәрелергә тиеш. Һәрбер авырлы хатын-кызлар турында онытмаска, аларга бер чыгыш була инде ул, яңа фикерләр була, яңа информация аларга җиткерәләр. Йөклелек бала тудыру һәм аны карау буенча пособиеләр темасы да бу аудитория өчен актуаль тема. Шуңа күрә очрашуда юрист та катнашты. Ул пособиеләр турында сөйләде, ана капиталы темасына кагылды. 2025 елның 1 февраленнән ана капиталы күләме беренче балага 690 мең сум тәшкил итә. Икенче балага 221 мең сум, әгәр дә гаиләнең беренче баласы 2020 елга кадәр туган булса, 912 мең сум бирелә. Лекцияны дәвам итеп, бала тудырганнан соң тернәкләнү, шулай ук әни кешенең йөклелек вакытында һәм аннан соң психологик торышы турында да фикер алыштылар. Ахырда барлык йөкле ханымнар бүләкләр алды. Алса Ахмаджанова, Алия Муратова, Рамил Базартинов, Яңакар вакыты Луч, Әлмәт компаниясе. Әлмәт Татар дәүләт драма театрында чираттагы премьера. Хаким Сәлимҗанов истәлекләре буенча артист язмалары исемле спектакльнең тамашачылар яңартылган кеше залда күрә алды. Бер һөнәр тарихын Рәдифә Нугманова күреп кайтты. Татар театр өлкәсендә миңа күп кенә күренекле татар театр артистлары, әдипләре һәм шагыйрьләре урнашка туры килде. Хәтеремдә калган күп кенә материалга таянып, шушы истәлекләрне язарга булдым. Актер, режиссер, ТССРның халык артисты Хаким Сәлимҗановның артист язмалар китабы буенча эшләнгән бу спектакль татар театры тарихы битләрен яктырта торган хезмәт. Абдулла Кариев килеп төште. Килү белән яңа турып оештырып җибәрде. Мин яңадан йомышчы малайга әйләндем. Минем максатым аны якыннан күрү. Хаким Сәлимҗанов Урск шәһәрендә туган беренче остасы күренекле Абдулла Кариев. 1926 елда татар театр техникумын тәмамлый һәм гомере буе Татар академия театрында эшли. Артистлык хезмәтеннән тыш спектакльләр куя, пьесалар тәрҗемә итә, әсәрләр сәхнәләштерә, нәфис сүз һәм артист язмалары дигән китаплар бастырып чыгара. Браво, браво. Сиңа ышанып алам. Хезмәт хакы 20 сум. Яшь вакытта Сәлимҗанов төп социаль каһарманнарны уйный, соңрак үтә үзенчәлекле тискәре образлар иҗат итә. Николай Островскийның Корыч ничек чынлыксында, Павка Корчагин, Минхәйдәр Фәйзинең Галия бануында, Исмәгыйль Шекспирның Отеллосында Яга рольләре белән тамашачы мәхәббәтен казанган. Халкыбызга театр сәнгатенең тагын бер бөек шәхесе, улы Марсель Сәлимҗановны биргән әти кеше дә ул. Әлмәт театрының кеше залында барган бу хезмәт киләсе елның күркәм вакыйгасына, татар театрына нигез салынуга 120 ел тулуга менә дигән бүләктә. Әсәрнең режиссеры, театр артисты Миләүшә Юзаева биюләрне Ләйсән Заһидуллина куйды. Әлбәттә инде труппа спектакльне татарның иң яраткан сәнгате кичерешләрен күңелгә үтешле итеп ачып сала алды. Театр артистларын булай ихлас итеп, чын театр артистлары гына уйный ала торгандыр. Эмоциялар балкып тора инде, әле һаман тынычланып бетеп булмый. Ул бит үзенә күрә ниндер җаваплылык, ниндер миссия, әгәр дә сиңа тарихи китаптан, кеше язган китаптан чын барлыкны сөйләргә кирәк, чын барлык булган вакыйгаларны
тем более урыс әйтмешләй, шундай шәхес турында спектакль чыгардык. Авырлыклар нәрсәдә иде? Вакыт кысан. Материал күп, бөтен нәрсәне сөйлисе килә, бөтен нәрсәне шәйни каптырасы килә. Менә шулай булды. Шуңа күрә менә кысарга туры килде. Ул бигрәк тә режиссерга авырлык күбрәк туры килгәндер ул. Һәрбер кеше бит инде дөньяда ниндидер эз калдыра. Монда да инде иҗат кешеләре ниндидер эшләгәчтен күпмедер еллардан соң аларны кемдә булса истә калдырырмын дип шундый тамашачыга мөрәҗәгать итеп куелган әйбер инде бу. Бәя биргән артистлар молодцы инделәр. Вакыт табып барсына да артистларның эшләре нык бит инде, аның күп. Шуңа күрә вакыт табып эшләгәннәр өчен аларга бик зур рәхмәт. Рәдифә Нугманова, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шилтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.